Мультфильмнар карагач, итне biraz башны эшләтеп алырга буладыр. Шуңа күрә экраннар янына якынрак килегез. Эфирда акыл батыл тапшыруы. Сәлам кызлар. Сәлам. Бездә бүген Илүзә һәм Әминә исемле кызлар. Аларның бүген белемнәрен тикшерәбез. Иң элек үзләре белән якыннанрак танышыйк. Сөз сезгә кызлар, Илүзә, синнән башлыйк. Мин Сабирова Илүзә. Мин 6 Б классында укыйм. 2 татар гимназиясендә. Минем шөгыльләрем музыка белән шөгыльләнәм, биюгә йөрим һәм рәсем ясарга яратам. Мин Шаянтовада тизарядка тапшыруын алып барам. Бүген исә без синең белемеңне тикшерәбез. Әмма синең көндәшең Әминә. Ул ниндирәк кыз икән? 2 татар гимназиясендә укыйм, 6 Б сыйныфында. Мин музыка мәктәбенә йөрим һәм күбрәк тә җырларга яратам. Нинди җырлар башкарасың? Мәсәлән, Moon River, ул инглиз телендәге җыр, Lavender's Blue, шулай ук та инглиз телендәге җыр. Син димәк инглиз телендә беләсең. Әйе. Аңладык. Без сезне якынрак таныштык. Инде тапшыру дәвамында шундый әңгәмәләрне корып алырбыз. Хәзергә уеныбызны башлыйк. Сез әзерме? Әйе. Кеттек. Тапшыруыбызның беренче турына аяк атлыйбыз. Беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Беренче турда барлыгы сезгә 3 сорау яңгырыячак, җавап вариантлары бирелгән. Сорауга җавапны сез үзегез бәялисез, 0-дан алып 10-га кадәр сайлау мөмкинлеге була. Җавап вариантлары арасыннан берсе дөрес булачак, шуны сайларга кирәк була. Әгәр дә җавабыгыз безнеке белән бәнгән килгән һәм ул дөрес икән, бал сезнең исәбегезгә була. Әгәр дә ялгышасыз икән, бал гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Сораулар бармы? Юк. Кагыйдәне аңладыгызмы? Әйе. Минем сезгә сорауларым бар. Шуңа күрә беренче сорауга күчик. Бөек Ватан сугышы ничә ел дәвам иткән? Бу сорауга беренче булып Әминә син җавап бирерсең, ничә бал куясың? Мин 4 бал куям. Бик түбән балдан башлады Әминә. Ярый, дәвам итик. Илүзә, син? Мин 10. Илүзә 10 бал куйды. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, Бөек Ватан сугышы ничә ел дәвам иткән? 16, 8, 3, 4, 5 яки 9. Әминә, син җавап биргәнсеңме? Бөек Ватан сугышы 4 ел дәвам иткән. Җавабыңны кабул иттем. Илүзә, син ничә уйлыйсың? Бөек Ватан сугышы 4 ел дәвам иткән. Җавапларыгызны кабул иттем. Бик дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез, кызлар. Мультфильмнар карыйсызмы? Әйе. Яраткан мультфильмыгызны әйтә аласызмы? Сәяхәтче Дәрия. Димәк, син Шаян ТВ каналында чыккан Сәяхәтче Дәрияны Әйе. Ярый, Әминә, син? Мин Кечекләр патрулен карыйм. Ярый, менә бит мультфильмнарны беләсез икән. Әмма Совет чоры мультфильмнарын беләсезме? Әйе. Хәзер тикшерербез. Сорауыбыз булайрак яңгырый. Кайсы мультгерой телефон будкасында яшәгән? Илүзә, бу сорауга беренче булып син җавап бирерсең, ничә бал куясың? 10 бал куя Илүзә. Әминә, син? Шулай да 10. Син дә шулай ук 10 бал куясың. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бараш, Чебурашка, Винни-Пух, Карлсон, Чиполлино. Илүзә, җавап биргәнсезме? Әйе. Телефон будкасында Чебурашка яшәгән. Чебурашка яшәгән дип Илүзә, дөресме юкмы белербез. Әминә? Әйе, Чебурашка минемчә. Шуннан да крокодил Генаның дусты Чебурашка телефон будкасында яшәгән. Ничек колаклар белән сыйды икән ул анда? Дәвам итәбез. Балык тотарга яратасызмы? Әйе. Менә хәзер белербез, балыкчылармысыз, юкмы? Бу балыкларның кайсысы ерткыч дип яңгырый безнең 3нче сорауыбыз. Әминә, син беренче булып җавап бирерсең, ничә бал куясың? 10. Ай, югары балны куя башладык. Илүзә? 4. Хәзер Илүзә түбән бал куя. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кызыл канат, шабак, шуртан, ташбака, кымкар, шыртлака. Бу балыкларның кайсысы ерткыч? Бу балыклар арасында мин шуртанны ерткыч дип саныйм. Бу синең соңгы җавабың? Әйе. Син ышанасыңмы?
Әйе. Яхшы, кабул иттем. Илюзия, син? Минемчә, бу балыклар арасында камкар балыгы ерткыч. Син камкар дип уйлыйсың. Хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Бу балыклар арасында шуртан балыгы ерткыч. Беренче турыбызны шуның белән төгәллибез. Авыр булдымы бу тур? Юк. Икенче турыбызны башлыйбыз. Беренче тур бик күңелле булды минемчә. Әмма икенче тур ничек буласын хәзер белербез. Бүген без сезнең белән сүзләрне алфавит тәртибендә урнаштырачакбыз. Биремне аңладыгызмы? Әйе. Бу биремне беренче булып Илюзия син башкарырсың. Ничә балл куясың? 9. 9 балл куя. Хаталар булса, сезнең исәбегездән алыначак, яме? Хаталы өлешләре. Әминә, син ничә балл куясың? 9. Син дә 9 балл куясың. Хәзер мин сезгә дә сүзләрне тәкъдим итәм. Шушы сүзләрне алфавит тәртибендә урнаштырачакбыз. Мәдинә, Гөлинә, Өммегөлсем, Әнисә, Хәзинә, Язгөл. Әлбәттә инде татар алфавиты тәртибендә, яме? Илюзия, син әзерме җавап бирә? Җавабыңны тыңлап карыйк. Беренче сүз Әнисә, икенче сүз Гөлинә, өченче сүз Мәдинә, дүртенче сүз Өммегөлсем, бишенче сүз Хәзинә, алтынчы сүз Язгөл. Җавабыңны кабул иттем. Әминә, син ничек уйлыйсың? Беренче сүз Әнисә, икенче Гөлинә, өченче Мәдинә, дүртенче Өммегөлсем, Хәзинә һәм соңгысы Язгөл. Җавапларыгызны кабул иттем. Тәртип буенча төссәк, шуннан да Әнисә беренче булыр иде. Икенче безнең барачак Гөлинә, өченче итеп без Мәдинә дигән сүзне язабыз. Дүртенче баскычта Өммегөлсем, дәвам итеп Хәзинә һәм алтынчы сүз Язгөл. Бик дөрес җавап бирдегез, кызлар. Афәрин. Икенче турыбыз шуның белән тәмам. Менә шуны җиңел һәм кыска тур булды. Кызлар, кәефләр ничек? Шәп. Яхшы, шушындай күтәренке рухта әйдәгез дәвам итик. Өченче турыбызга күчәбез. Бу турда, беренче турдагы кебек, сезгә 3 сорау әзерләп куелган, һәрберсенең үз җавап вариантлары бирелгән. Ләкин бу юлы без сезнең белән артык дөрес булмаган җавап вариантын сайлыйбыз. Шулай балларны 0-дан алып 10-га кадәр сайлап үзегез куясыз. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Игътибарлы булыгыз. Беренче сорауга күчкәнче сорыйм әле. Нинди әсәрләр укыганыгыз бар, нинди авторларны яратып укыйсыз? Галимҗан Ибраһимов. Аның диясән укыганым. Хәзер. Сандугач һәм Чишмә балладысын. Әдәбият дәресен укыдыгыз инде моны. Ярый. Тагын нинди авторларны беләсез? Муса Җәлил. Минем иң яратканының әсәре ул Кызыл ромашка. Ул сугыш турында һәм минемчә ул бик кызыклы. Яхшы. Димәк, татар классикасы белән сез инде таныш. Бүген безнең беренче соравыбыз Габдулла Тукай әсәрләре буенча булыр. Минемчә, бу бик җиңел сорау. Бу сорауга беренче булып Әминә, син җавап бирәсең, ничә балл куясың? 8. Кабул иттем, Илюзия. 8. Яхшы. Хәзердәге җавап вариантларын тәкъдим итәм. Алмашуар, исемдә калганнар, су анасы, шүрәле, бала белән күбәләк, эш беткәч уйнарга ярый. Димәк, Габдулла Тукай әсәрләре. Һәм без артык җавап вариантын сайлыйбыз. Әминә, син җавап бирергә әзерме? Әзер. Әйе. Монда Алмашуар әсәре туры килми, чөнки ул башка авторга автор әсәре. Кем әсәр икәнен әйтәсезме? Галимҗан Ибраһимов. Кабул иттем. Дөресме юкмы икәнен без бераздан соңрак белербез. Илюзияны тыңлыйбыз.
башка әсәрләр Габдулла Тукайның Алмачуар әсәре Галимҗан Ибраһимов дигән авторның. Син Галимҗан Ибраһимовның әсәрләрен яратам дигәндең, шуңа күрә бу сорау сиңа җиңел булгандыр һәм бик дөрес җавап бирдең. 200-гә дә 8 балл. Дәвам итәбез. Сүз төркемнәре. Ягъни, кайсы сүз төркеме дип яңгырый бу соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Илүзә җавап бирер. Ничә балл куясың? 10 баллны куя Илүзә. Әминәсе? 10. Кабул иттем. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Исем, алмашлык, сыйфат, килеш, фигыль, сан. Илүзә җавап бирергә әзерме? Артык җавап вариантын сайлыйбыз. Монда килеш дигән сүз артык, чөнки ул исемнең төрләнеше. Яхшы, кабул иттем. Әминә ничек? Монда килеш шулай ук артык, чөнки ул исем төрләнеше. Сез бик дөрес җавап бирдегез, чөнки чынлап та исем, алмашлык, сыйфат, фигыль, сан булар барысы сүз төркемнәре, килеш ул исемнең төрләнеше. Афәрин, 200-гә дә 10 балл. Дәвам итәбез. 3нче турның соңгы соравы. Йорт кошлары дип яңгырый. Әминә, беренче булып син җавап бирәсең, ничә балл куясың? 10. Кабул иттем. Илүзә, син? Мин дә 10 балл куям. Яхшы, югары балларны уятабыз. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Әтәч, үрдәк, каз, шеби, шәүкә, тавык. Әминә җавап бирергә әзерме? Әзер. Һәм синең җавабың? Мин уйлыйм, монда шәүкә артык. Чөнки ул урам кош. Йорт кошы түгел инде. Йорт кошы түгел. Яхшы, кабул иттем җавабыңны. Илүзә ничек уйлый икән? Шәүкә, чөнки калганнары өй кошлары. Шәүкә чынлап та йырткыч. Кош безне. Һәм ул йорт кошы түгел. Афәрин, бик күңелле уйнадыгыз бу турны. Инде безне азакта иң кызыклы 4нче тур көтә. Сез әзерме? Яхшы. Әминә, без синең хәзер 4нче турны башлыйбыз. Мин сиңа 10 сорау әзерләп куйдым. Син аларның ничәсенә дөрес җавап бирермен дип уйлыйсың? Бәлки 7 сорауга. Яхшы, кабул иттем. Әйдә уйнаганчы бераз гына сөйләшеп алайык. Киләчәктә кем булырга хыялланасың? Мин җырчы булырга хыялланам, чөнки әйткәнемчә мин бик тыңгы җырларга яратам һәм җыр ишеткәндә мин үземне бик әйбәт хис итәм. Ярый. Бүген нинди хисләр кичерәсең? Минемчә мин хәзер бик шатланам һәм бераз гына кайгырам. Борчыласың. Борчылам. Ярый, әйдә борчуларны арттыра куй, чөнки сиңа алар кымачуларга мөмкин. 10 сорауга җавап кирәк булачак синнән. Җавап вариантлары юк, үзеңә уйларга кирәк булачак, әйме? Һәр җавап өчен 1 балл. Син безнең бераз алда барасың, шуңа күрә синдә өстенлек бар. Син әзерме? Киттек. Кыш көне нәрсә ява? Кар. Дөрес. Яңа уку елы кайчан башлана? 1 сентябрь көнне. Дөрес. Татар егетенең милли баш киеме? Түбәтәй. Дөрес. 3-не 6-га тапкырлагач ничә була? 18. Дөрес. Агачлар күпләп үсә торган урын? Урман. Дөрес. 4 почмагыда 90 градус булган фигура? Квадрат. Дөрес. Куян җәй көне нинди төстә була? Соры. Дөрес. Җылы сүзенең антонимы? Салкын. Дөрес. Бер кулда ничә бармак? 5. Татарстан Республикасы әлеме яшел, ак һәм тагын нинди төстән тора? Кызыл. Дөрес. Син 10 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин. Илүзә, кәефләрең ничек? Шәп. Яхшы. Бик күтәренке рухта син безнең. Афәрин. Мин сиңа 10 сорау әзерләп куйдым. Шуларга тиз арада җавап кирәк булачак. Ярыймы? Ярар. Син безнең спорт белән шөгыльләнәсең, биергә бик яратасың. Ни өчен син менә бию белән шөгыльләнергә булдың?
Мине кечкенәдән әнием биюгә иттем, һәм хәзер инде мин үземнең тормышымны биюдән башка күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки без төрле җирләргә биергә барабыз, төрле җиңүләр яулыйбыз, һәм минемчә бу минем тормышыма да, минем портфолиома да бик зур плюс. Яхшы, менә синең портфолиоңа тагын бер плюс бүген. Син бүген акылбаты тапшыруны бик яхшы гына катнаштың, һәм хәзер инде соңгы 4нче турны уйныйбыз синең белән. Син әзерме? Әзер. Киттек. Җәй көне нәрсә ява? Яңгыр. Дөрес. Яңа ел кайчан башлана? 1 январь. Дөрес. Татар кызының милли баш киеме? Калфак. Дөрес. Алтыны 3кә тапкырлагач ничә була? 18. Дөрес. Урманда агачлар үсми торган җир ачыклык ничек атала? Алан. Дөрес. 3 почмаклы фигура ничек атала? 3 почмак. Дөрес. Куян кыш көне нинди төстә була? Ак. Ачык сүзенең антонимы? Ябык. Дөрес. Ике кулда ничә бармак? 10. Татарстанның баш каласы? Казан. Бик дөрес. 10 сорауга нәкъ дөрес җавап булды. Бүгенге уеннан соң мин шундый нәтиҗә ясый алам. Сез татар телен чынлап та бик яратасыз, чөнки татар теле темасына калган сорауларга сез бик дөрес җавап бирдегез. Әмма кайбер башка өлкә сорауларында бераз нахаталар җибәрдегез. Булар өстендә яхшылабрак эшләрсез дигән теләктә сезнең белән сау булачак. Ә киләсе чаршулар сезнең белән булырмы, юкмы? Анысын инде турнир таблицасына күз салганнан соң белербез. Сау булыгыз, кызлар. Сау булыгыз. Сез үзегезнең акылыгызны сынарга теләсәгез, акыл батл тапшыруына килегез. Сез монда үзегезнең акылыгызның дәрәҗәсен дә беләчәксез һәм үзегезнең белемегезне туплаячаксыз. Минемчә, мин дөп-дөрес итеп татар теле буенча сорауларга җавап бирдем. Минемчә, монда бу тапшыруда бик күп әһәмият. Монда килгәндә син үзеңнең белемнәреңне тикшерәсең һәм нинди сорауларга син җавап тапмадың, син аларны инде беләчәксең һәм киләчәктә ул сиңа минемчә кирәк булачак. Бүген үз белемнәрен сынаган кызлар Әминә дә Илүзә дә турнир таблицасында урын алды. Тагын бер тапшырудан соң Акыл батылның 1нче этабына йомгак ясыйбыз. Соңгы тапшыру катнашучылары нинди үзгәреш кертер? Бер атнадан белербез.